Алдагы кутлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Муртазина Мәрьям Шамил кызына юллыйбыз. Түгәрәк туган көне белән шын күңелдән аны Тольятти шәһәреннән Тюкаевлар гаиләсе, дусты Гөлсинә һәм күршесе Сания апада кутлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз дустыбыз зур Ширкли авылында якты дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлаган яшь кыз булуына карамастан, җиң сызганып хезмәт юлын башлап җибәрә. Язмыш җиле аңа күрше татар Сайман авылы егетенә кияүгә чыгарга язган булган. Татулыкта һәм мәхәббәттә аларның 2 кызлары, 1 уллары туа. Бар җанын гаиләсенә, балаларына багышлаган кеше буларак ул өйдә торган гаилә учагын саклаучы, булдыклы, тырыш хатын-кызга әйләнә. Балалары бер-бер артлы үсеп җитеп, медицина тармагында укып эшли башладылар. Өлкән кызы кияүдә булып Тольятти шәһәрендә яши, икенче кызы ерак Мәскәүдә, ә улы Ульяновск шәһәрендә яшәп килә. 3 баласын очар кош итеп очырган анага пар канатын югалту кайгысында кичерергә туры килде. Әмма ул авырлыкка бирешмичә, балаларын башлы күзле итәргә, тәрбияләргә үзендә көч тапты. Алга таба карап атлаган тормыш сөючән дустыбыз бүген ялгыз түгел. Янәшәсендә таянырдай кеше очратып, бергә матур гомер кичерәләр. Мәрьямны нинди дип сорасалар, мин бер уйламыйча кешеләр өчен яши торган шәхес дип әйтер идем. Анардан шул кадәр ачык, җылылык бөркеп тора ки, балаларыбыз да аны үз итеп, дус кына дип түгел, ә туганыбыз шикелле яраталар. Кадерле дустыбыз, сөекле күршебез. Менә син дә матур юбилейга җиттең. Көлешеп кенә картаябыз дисәк тә, бу олыгаю билгесе шул. Җаным, тик шулай да сиңа ихластан мәңге яшь булып калуыңны телим. Гел шушылай саулыклы булып, елмаеп, яшә дә яшә әле. Дуслар алар төрле була. Син минем иң якыным. Сиңа карап сыкланамын. Мин һәр вакыт акыллым. Дустым дисәм, күз алдыма Мәрьямымны китерәм. Бүген менә юбилейда изге теләк җиткерәм. Ни телим? Иң беренче урнашсын балаларым. Чабып йөрсен тиздән инде янымда оныкларың. Һәр вакытта ярдәмгә дип дусларың гел ашкынсын. Бар башлаган эш гамәлең җаныем бары уңсын. Хөрмәтле Мәрьям Шамиловна, дусларыгыз гаиләсе белән юллаган теләкләргә кушылып, матур җыр сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Бар дөньяны сөя торган, бер дустым бар эше катып көлә торган, бер дустым бар сүзе белән үзә торган, бер дустым бар мин тилегә түзә торган. Дустым, дустым, синең белән күрдек инде агым карасын. Дустым, дустым, bilsə Allah'ım saklasın. Бер дустым бар белмәсә дә җырлый торган, бер дустым бар белмәсә дә бии торган. Бер дустым бар сиремне белә торган, бер дустым бар җир җимертеп яши торган.